Қоясы ол. Қоясы ол, қоя. Мен білмеймін нәрсе үшін ешерге. Мәғінесін аңламын бұл тұрмышының. Конфликтлашабыз. Айда. Бүтін күші де сенің кебек ақылы түгіл. Исәмсіз, мен Лейсан Файзуллина, актриса һәм мен психология яклы. Сәлем, мен Зөлейха һәм мен психологияның яңа дингә үрелә башлауыннан шикленем, куркам. Шуңа күрә мин каршы. Мен бір генә әйбергә ышанудан яки бір генә теге дөньяга караштан ераграк булырга тырышам, чөнки мин үзем Аллага да ышанам, психологияга да ышанам, галәмгә дә ышанам, энергияга да ышанам. Шуңа күрә мин үз практикамда барысын да кулланам дип әйтә алам. Һәм барысы белән дә кызыксынам. Шуңа күрә ниндидер бер әйберне әйтә алмыйм. Яра, аңлашылды. Демәк, бөтен методларны, бәхәсең бөтен методларында кулланырга була син очракта. Мин үзем хәзерге моментта, минем билгеле төрле периодлар булды тормышта. Мин үзем фәнни карашны практиковать иттем тормышта. Шуңа күрә сиңа бүген мөгаен фәнни яктан психологиягә карата тәкъдим итәрмен. Ярый. Мин риза. Мин фәнне үзем дә яратам. Мин менә медицинага килгәндә фәнни медицина, доказательный медицина күбрәк хөрмәт итәм. Теге үләннәр белән шифалануга караганда һәм инде психология белән бергә кушып булганда доказательный медицина көчле булырга мөмкин дип әйтә алам. Булай үзем фәнне бик яратам һәм аны бик күп очракта YouTube'да карарга яратам, фән турында бер нәрсәләр, анда BBC-лар, анда шундый башка каналларны карыйм инде. Психологияга килүем минем булды 29 яшьтә. Мин беренче тапкыр шундый ситуациягә эләктем. Үзем аны берничек тә шиша алмый идем һәм мин аңа нинди инструмент белән эшләргә, нәрсә табып, ничек тормышның мәгънәсен табарга белми идем һәм шуңа күрә психологка барырга булдым. Һәм мин таптым бик әйбәт психолог. Мин иң беренче барган психологым әйбәт булды. Беләм мин, кешеләр әйләнчә ел эзлиләр, ялгышалар, әллә кемнәргә эләгәләр һәм минем беренче психологым бик әйбәт булды һәм ул миңа ярдәм итте. Әлеге көнгә кадәр мин аның белән аралашам. Һәм аның расстановкаларына йөрим. Ул расстановка методы белән эшли һәм инде менә ничек дип әйтим инде ул базовый психология белән эшли. Нәрсә соң ул расстановка? Нәрсә ул базовый психология? Ике сүз белән генә. Расстановка ул шундый система, аны Хеллингер дигән кеше уйлап тапкан. Германиядә ул хәтта Нобель премиясе ала язган бу методы өчен, ләкин анда каршы психологлар булган, шуңа күрә ул аны ала алмаган. Ул безнең бөтен гаиләбез белән эшләү дип атала инде. Ул әти-әни белән генә түгел, бабайлар, әбиләр белән эшләү, чөнки ниндидер травмалар безгә кайындыр ерактан килергә мөмкин. Геннар аша күчерә. Геннар аша күчерергә мөмкин дип санала расстановкаларда. Һәм кайбер очракта без расстановка аша ниндидер үзебезнең тормышыбызда булган ялгышларны таба алабыз, ниндидер әбиләр, бабайлар аша. Ул бераз гына расстановщиклар үзләре дә шулай дип әйтә, бераз гына театрга ашаган. Чөнки күп кенә кеше җыела, аларга рольләр өләшелә. Һәм алар синең тормышыңны белмичә, синең белән аралашмыйча, синең әбиеңне, бабаеңны уйныйлар дип әйтәр инде. Ул поле шундый. Анда уйнау түгел, алар нәрсә тойганнарын әйтәләр инде. Менә тәндә нәрсәдер тойырга мөмкиннәр, салкын, эссе яки анда аякларым авырта башлады, башым авырта башлады. Менә шулай иттереп. Аны алар әйтәләрме, я син тоя башлыйсың үзең? Юк, алар әйтәләр. Һәм алар синең тормышыңны белмиләр, әби бабаңны белмиләр. Шуңа күрә ул бик әйбәт методларның берсе санала һәм психологка былай гына барган консультация кебек, 10 консультация кебек була дип әйтәләр инде аны. Гомумән психологиядә шундый проблема бар. Аны тикшереп булмый. Аның эффективлыгын тикшереп булмый беренче. Дөрес. Һәм аны статистик выборкада тикшереп булмый. Һәм бу миңа калса проблема. Шуңа күрә мин күпмедер вакыт бик каты менә бу
популярлашып кеткен вакытта бум булганда шулай психология белән бик кызыксындым, бик күп роликлар карадым, укырга тырыштым күп нәрсәләр. Ләкин хәзер мин рациональ фикер йөртә башлагач күбрәк, ягъни мин тормышка рациональрак карый башлагач, күп сораулар бирә башлагач, мин бик күп хаталар, логик хаталар таба башладым һәм бу хәзерге көндә минем өчен проблема. Минемчә, психология белән фәнне бергә кушып баланска китерә алсаң, әлбәттә критический мышление дигән әйбер бар. Син бөтен нәрсәгә дә ышана башласаң, син үз фикереңне югалтасың дип уйлыйм инде мин. Шуңа күрә мин фәнни якны да кабул итәм, психологияны да кабул итәм. Һәм психологиядә бит әлеге көнгә кадәр менә әйтәләр бит нидер кризислар булган, элек шундый кризис среднего возраста мәсәлән, иратларда. Һәм хәзер ул кризисның юклыгын әйтәләр. Хәзерге вакытта фәнни яктан ул кризис юк дип әйтәләр. Юктыр дип әйтәләр. Юктыр дип әйтәләр. Чөнки ул кризис барлыкка килгәндә, аны психологлар тезис буларак барлыкка китергәч, ул вакытта иратлар 30-40 яшьләрдә инде җитлеккән булганнар. Җитлеккән һәм үлемгә якын булганнар. Шуңа күрә ул кризис барлыкка килгән һәм ират үлем алдыннан тагын нәрсәдер калдырыр өчен башка хатын-кызлар белән мөнәсәбәткә кереп, балалар калдырганнар. Мин нәрсә өчен яшим дигән сорау биргән. Шуңа күрә үлемгә хәзер инде иратлар озаграк яши. Шуңа күрә аларга бу кризис бөтенләй кирәкми. Синең тегүк фикереңә бәйләнеп китеп, шуны әйтәсе килә. Менә синең күпмедер дәрәҗәдә критик фикерләвең бар, ләкин бик күп кешедә критик фикерләү юк. Кызганычка каршы. Һәм бу берникадәр проблемаларга китереп чыгара. Бигрәк тә, олы буында юк дип әйтгәндә, алар телевизор карыйлар, бөтен нәрсәгә ышаналар. Һәм минем конкретно үземдә шундый ситуациялар булганы бар. Мин үземнең баламны әбиләргә җибәрәм. Алар бик әйбәт аралашалар анда, яратышалар һәм башкалар искитмәләр. Рәхмәт әби бабайларга баланы алып калган өчен. Ләкин алар телевизордан карыйлар да, бала рәсем ясап утыра инде. Телевизордан психолог әйтә, мин аның белмим нинди психолог икән, ул әйтә, әгәр дә бала кара карандаш белән рәсем ясый икән, димәк аның депрессия. Ниндидер шундый, ул апатичный, аның ниндидер проблемалары бар. Һәм миңа әбиләр шалтыратып, менә шундый хәл бит әле, бик авыр бала синең ниндидер апатичный хәлдә дип шалтыраталар. Кай чакта кара карандаш ул бар, тик кара карандаш. Ул беренче эләккән карандаш булырга мөмкин. Һәм психологиянең шундый зур проблемасы бар. Ул бит яшь фән дип әйтгәндә. Аны фән дип атап булмый, дөресен әйткәндә. Ул бик яшь, 200 еллап кына әле. Һәм ниндидер закончалыклар, алар әлегә хәтле бер нинди дә бәйләнешкә кертелмәгән. Ягъни ниндидер психолог интернеттамы яки телевизордан ул мин психолог дип әйтәм. Минем шундый белемем бар ди. Ул белемне без шулай ук тикшерә алмыйбыз. Һәм ул әйтә, ниндидер теория яки үзенең фикерен әйтә дә, һәм аны теория буларак кабул итәргә тәкъдим итә. Һәм кешеләр аңа ышаналар, чөнки авторитетлы ниндидер фикерләр юк. Шуны ук әйтәсе була, менә мәсәлән, нинди психологларны әйтә, без бөтен кешедә белә торган ди психологлар бар. Анда Фрейд бар, Юнг бар, индеме? Заман, хәзерге заманда популярлардан Курпатов, Филеевлар бар. Вот Филеев, ул вообще, конечно, кытышкыч, карамагыз, ышанмагыз. Менә бу авторитетлы фикерләр, Фрейд та, Юнг та аларның күп әйбере алар язган. Ул инде хәзер актуаль түгел. Психологиядә һәм ул инде актуаль түгел икәне таныла. Ләкин кешеләр һаман да аларны авторитет буларак кабул итә. Һәм мәсәлән, шизофрениянең барлыкка килүе һәм аның ни өчен булуы турында һаман да күпчелек кеше әти-әниләрдә дип саный. Гәрчә шизофрениянең инде күптән генетик авыру булуы дәлилләнгән. Шуңа күрә бу проблема була кайчакта. Беренчедән, психология белән психиатрия ул төрле тармак. Һәм шизофрения ул психологлар белән өйрәнелә торган тармак. Ләкин күпчелек кеше моны белми. Минем уйлавымча инде беренчедән кешеләр бик күбесе психологияны нигә яратмыйлар һәм аны начар дип таныйлар. Начар түгел инде, куркыныч дип таныйлар үзләре өчен, чөнки алар психология белән психиатрияны бутыйлар. Психиатр ул башка авыруларны өйрәнә, ә психолог ул анализлы гына. Ул сиңа үзеңә ниндидер тармакны табырга тырышырга. Менә минемчә, минем психологым мине күбрәк Аллага ышанырга этәрде. Чөнки мин психологка баргач, ул әйтте: "Син
ышануны югалтқансың бу дөньяга. Бу яшәүгә ышануны югалтқансың. Бу беренче барган психолог. Әйе, беренче барган психолог. Мин 2 психологта булдым һәм икесе дә миңа Аллага ышануны беренче чиратта алар шул тармак буенча, шул юл буенча барырга тәкъдим иттеләр. Чөнки алар әйтмиләр шулай эшлә дип. Алар сорыйлар. Мин шул менә контрольдә тотам тормышымны һәм шуңа күрә мин Аллага ышанмыйм. Мин ышанмыйм дөньяга, ышанмыйм тормышка, кешеләргә. Һәм алар мине күбрәк Аллага китерделәр дип әйтә алам. Хәзер ышанасыңмы инде? Хәзер ышанам. Чөнки мин хәтта килә идем икенче психологыма һәм анда һәр вакыт мин килгән вакытта кич буламы, көндез буламы, һәр вакыт азан тавышы була иде. Без көлә идек. Берсендә хәтта без бер-беребезгә карап җыладык психологым белән бергә. Ул да җылады, мин дә җыладым. Ул әйтә, менә син Аллага ышанды, менә хәзер син хәзерге вакытта күрсәтә башлады, азан башланды, без икәү җырлый башладык. Менә ул психология минемчә дөрес, менә һәрбер кешенең кулында балта инструмент була алмаган кебек. Психологиядә һәрбер кешенең күңелендә дөрес тойгылар уятмаска мөмкин. Ягъни үзенең психологын табарга кирәк. Әйе, үзеңнең психологын табарга кирәк. Психиатрия белән психологияны бутамаска кирәк. Психиатрия инде ул синең бик тирән депрессия булганда, анда медикаментсыз булмый, чөнки ул ниндер матдәләрнең баш миенә җитмәве була. Анда ниндер шизофрения булса инде, аның белән сине психолог үзе кабул итмәячәк. Ул аны тойса, белсә, аңласа, ул аны сиңа беренче чиратта психиатрга барырга диячәк инде. Һәм минем психологым ниндер сораулар бирде миңа. Чөнки депрессиянең дә төрләре була. Һәм тирәнлеге була. Әйе, тирәнлеге була. Һәм ул эшли алырлык депрессия була икән, ул аның белән эшли. Ә ул эшли алмый икән, ул сине инде психиатрга җибәрәчәк. Аңладым. Минемчә дә менә төп проблемаларның берсе ул кешеләр психиатрлар белән һәм психологларны аермыйлар. Ләкин минем фикеремчә, психологияның, менә без аңлый торган, бөтен кеше аңлый торган популяр психологияның фәнни нигезе юк. Гәрчә кемнәр дидек әле? Юк. Юк. Дәвалаучы психологларның, психиатрларның. Әйе, сүзне оныттым. Психиатрларның, аларның бит инде квалификациясы да бар. Алар биологияны шулай ук өйрәнәләр. Химияны өйрәнәләр. Алар фәнгә якынрак. Дөресрәк, аларның фәнни нигезе бар. Һәм фәнни нигез булмау, ул ниндидер күп тармакларга китереп чыгара. Күп тармаклар соңыдан эзотерикага барып тоташа. Эзотерика ул минем фикеремчә күбрәк зыян китерә. Эзотерика зыян китерергә мөмкин инде ул. Ләкин эзотерикасыз минемчә ниндер дөньяда күңелсез. Күңелсез дөньяда ниндидер өмет дийме шунда, фәннән башка нәрсәдер. Без бит һәр вакыт ниндер теләкләр телибез. Теләк бит инде ул эзотерикага якын. Ул бит ниндидер действиягә китерми. Ниндидер син максат куйдың да нәрсәдер эшләдең була бит инде. Без күпчелек очракта башта теләк телибез. Теләк бит инде ул эзотерика бит инде. Минемчә. Бәлки, аны биологиягә дә якынлаштырырга була. Теләгенә карап. Бәлки. Бәлки, белмим. Мин үзем менә «Смелость быть диким» дигән бер кино бар. Миңа аны психологым тәкъдим итә. Һәм анда бер кыз теләк тели һәм язып куя үзенең холодильнигына шунда, суыткычынамы, білмеймін. Карта желаний теге популяр. Әйе, карта желаний түгел. Монда ул яза. Менә минем теләк инде шынга ашкан. Менә мин моны алдым, булай эшләдем, тегеләй әйттем дип язылган. Шын менә хәзерге көндәге кебек язалган. Менә инде теләгем шынга ашкан. Һәм аның теләге шулай итеп шынга аша кинода. Һәм мин шулай итеп теләп карадым. Һәм ул минем шынга ашты. Мин бер нәрсә дә эшләмәдем. Һәм мин шуннан бирле ниндидер тылсымга ышана башладым. Минемчә эзотерика ул ниндидер тылсымга ышану. Ул инде кемнеңдер тормышын бәлки боза да аладыр. Гомер буе бер нәрсә дә эшләмичә, ниндидер
эзотерикаға ғана ышанып, нумерологияға мөрәҗәгать итеп, психологияны, әлбәттә психология иң кызыгы, менә мин яратмыйм кешеләрне бер тапкырда психологка барып карамаган һәм ул менә укыган нәрсәдер караган һәм ул психологиядә бөтен нәрсәне дә беләм дип әйтә. Ул бер нәрсә дә белми, бер тапкырда бармаган кеше, ул үз тәнендә, үз күңелендә тоеп карамаган кеше психологияны беләм дип әйтә алмый. Аңладым. Мен барган бар ясә что. Кара, монда ике төрле нәрсәгә бәйләнеп китәргә була. Берсендә ул тылсымга ышану. Бушлай бик сәер нәрсәгә сиңа тылсымга ышанырга. Чөнки тормыш ул үзе мөгъҗиза. Хәтта фәнни яктан карасаң да тормышның яралуы ул мөгъҗизага тиң. Чөнки ул миллионнар арасыннан бер тормышның чынга ашуы, ягъни барлыкка килү ул чыннан да бик кызыклы бер нәрсә. Һәм фән миңа калса ул төрле мөгъҗизаларга караганда да кызыграк кайбер очракларда. Һәм эзотерика турында да әйтим инде. Эзотерикага ышану ул билгеле кызыклык китерә ала, ләкин ул менә шул уен көлке формасында булса билгеле әйбәт. Ләкин бик күп кеше аны җитди кабул итә башлый тормышта. Ниндидер проблемалар булса, ул хәтта психологка да бармый. Психолог булып саналган кешегә барырга мөмкин, яки күрәзәчегә барырга мөмкин. Һәм бу нигездә теге начар тәмамланырга мөмкин, чөнки мәсәлән, минем шундый танышларым да бар, аларның җитди авырулары булгач, алар врачка баралар башта, врач әйтә, ну бу җитди авыру, сиңа бик озак һәм авыр дәваланырга туры киләчәк дип. Һәм ул кеше ниндидер кешегә ышанып, ниндидер бальзамнар алып эчә, әлләнди бик күп акчаларга һәм нәтиҗәдә начар булып бетә инде бу история. Шул, тагын менә бу язу турында да исеңә кызык кына бер фикер бар, шулай ук фәнни яктан карарга була бу әйбергә. Без еш кына фокусироваться иткән әйбергә без аңа күбрәк игътибар бирәбез. Һәм мөгаен синең әле бик күп бу язылган әйбердән дә кала бик күп хыялларың булгандыр. Һәм бәлки син һәр яңа ел саен нәдидер теләк телисеңдер. Ләкин син аны чынга ашкан очракта гына искә төшерәчәксең. Мин бит яңа елда шуны теләгән идем дип. Әйе. Чөнки бу синең фокусыңда. Әйе, ансы белән риза. Ансы әйе. Ләкин эзотерикага җитди ышану, минемчә, җитди мәсьәләләрдә ышану бераз ахмаклыктыр ул. Чөнки ахмаклык та түгел, ул бәлки нәкъ критик караш булу. Әйе. Ниндидер менә ничек дип әйтим, белем җитеп бетмәү. Бәлки бу хәтта бераз гына сәясәткә дә барып тоташадыр. Ягъни кешенең милләтне, халыкны кирәк дәрәҗәдә белемләндермәү аркасында. Дөрес. Чөнки күп белгән кеше ул күп тели. Әйе. Һәм күп мәсьәләдә төпшенә. Һәм нидер сораулар бирә. Шуңа күрә әйе, фәнни яктан теге бик бераз белмәсәләр әйбәтрәк дигән кебегрәк иде. Хәтта медицинада да киләсең, врачка нидер сораулар бирә башлыйсың, алар бераз ачулар да килгән кебек була минемчә. Ну, әйе, еш кына шундый ситуация була. Аны берничек тә тикшереп булмый дип әйтә алам. Синең эшли башламыйча, аның психолог белән тикшереп булмый, чөнки укыган кеше дә әйбәт психолог була ала. Укымаган теге озак еллар укымаган кеше дә психолог була ала. Мәсәлән, ул повышение квалификации дип әйтәләр инде, аның югары белеме бар, ләкин ул 1 елмы, 2 елмы тагын укый магистратурада бер җирдә психологиягә. Мәсәлән, минем психологым ул Мәскәүдә психология факультетын бетергән. Һәм аннан соң ул үткән расстановкалар буенча квалификация тагын. Ләкин ул расстановкалар үткәндә аларның ул сөйләгән иде, әллә ничә ай булырга мөмкин. Син расстановкада ахырга кадәр үтәргә тиеш, бөтен травмаларыңны бетергә тиеш. Ләкин ул теге бөтенләй бетергә мөмкин түгел, ләкин ниндидер дәрәҗәдә бетергә тиеш. Шуны бетермичә кеше экзаменны бирә алмый.
Кайча кешеләр 20-шәр тапкыр биргәннәр экзамен. Шундый кызык. Ал инде 10 тапкыр дигән. Һәм мен расстановкага барып карыйс Бик кызык ул, минемчә ул бер иң кызык методларның берсе. Ләкин расстановкада да әйбәт расстановщикка эләгергә кирәк. Минемчә инде ул эзләнү начардыр, ләкин син максатың булса, нәрсәдер үзгәртергә тормышыңда. Ул бит инде фокусировка кебек. Син кешене дә табырга фокусың синең көчәя, һәм син һичшиксез минемчә табасың үз психологыңны. Чөнки синең максатың бар. Минем 2 психолог булды, һәм икенчесе белән без хәзер аралашмыйбыз да. Чөнки ул коучингка һәм коммерцияга китте. Мин әле ул өлкәгә керергә әзер түгел. Һәм мин әзер түгеллегемне әйттем. Һәм без хәзер аралашмыйбыз да хәтта. Чөнки без 2 төрле юлдан киттек. Ул да риза, мин дә риза. Без кабул иттек моны. Беренче психологымнан мин бераз китеп торган идем, чөнки миңа кирәк иде яшьрәк психолог. Минем беренче психологым ул миннән олырак. Аңа ул минем әнидән дә олырак яшьтә. Һәм ул миңа теге ниндидер олы кеше кебек, һәм аның белән мин мәсәлән җинси мөнәсәбәтләр турында сөйләшә алмыйм. Яшь психолог белән мин бөтен нәрсә турында сөйләшә алдым. Шуңа күрә миңа ниндидер вакыт өчен яшь психолог кирәк иде, һәм ул сексологка да укыган иде. Шуңа күрә миңа аның белән җайлы иде. Минем максатым булды, мин таптым үземә менә шул өлкәдә сорауларым булган кешене. Һәм минемчә психологны эзләү ул максат кебек. Син ниндидер әйбәт эзләгән кебек, ниндидер әйбәт кеше эзләгән кебек, психологны да табып була. Ягъни мәсәлән, синең фикереңне кыскача гына әйтсәк, син әйтергә телисең, син эзлә, һәм бәлки син табарсың. Әйе. Ярар. Мин хәтта каршы фикердә булсам да, минем бу нәрсә турында үземнең бер ниндидер кысаларым бар. Ничек психологның сыйфатламы юк микән аңларга. Беренчедән ул авторский методлар белән эшләми. Әгәр дә бу инде дәлилле күпмедер дәрәҗәдә нигезе булган психолог турында сүз бара икән. Икенчедән аның дипломыннан кала әле тагын үзенең терапиясе дә булырга мөмкин. Чөнки шундый нәрсә бар. Психологлар еш кына үзләренең травмаларын, әгәр дә аларның үзләре терапия узмаган булсалар, алар кешегә дә кеше аша, в общем, үзләренең травмаларын кешегә күчереп, аларны дәваларга тырышырга мөмкиндер. Һәм бу шулай ук бик яхшы әйбер түгел. Шушы 2 критерий бар. Һәм отзывлар. Һәм тагын минемчә бар критерий супервизия узучы психолог булырга тиеш. Анысы нәрсә дигән? Супервизия аның үзенең психологы булырга тиеш. Аларның бар супервизорлар, алардан психологлардан өстен психологлар, алар я укытучылар була, ләкин бик күп тәҗрибә булган психологлар була. Алар психолог белән эшлиләр, үзенең травмасын клиентларына күчерәме, юкмы, шуның өстендә эшлиләр. Бу теге ни шикелле, үзенең койрыгын йоткан аждаһа шикелле. Соңдан бер түгәрәккә барып төшә. Психологларның табигатьтә әйләнеше. Ләкин ул синең әйткән фикергә менә шундый каршылык бераз. Психолог үз травмаларын клиентына күчерә дип әйттең син. Юк, ул үзенең травмаларын клиентта танырга мөмкин, һәм аларны дәваларга тырышырга мөмкин. Әгәрчә ул травмалар гомумән булмаска мөмкин кешеләр. Ләкин ул супервизор белән эшләсә, андый ситуациялар әзәя. Шуңа күрә супервизоры булырга тиеш, югары белеме булырга тиеш, һәм ниндидер методикаларны өйрәнеп торуы тиеш, булырга тиеш дип уйлыйм мин, чөнки бер урында басып торган психолог, ул бер урында басып торган специалист кебек инде. Алга бармаса, ул менә без бит әйтик, ул яшь фән дип әйтмәдек инде, яшь тармак дип әйтик инде, психология. Без аны әле ачып бетермәгән, шуңа күрә аның яңалыкларын һәр вакыт ачып торырга кирәк, һәр вакыт яңалыкларны өйрәнеп торырга кирәк дип уйлыйм инде мин. Фәндә дә шулайдыр дип уйлыйм мин аны. Ләкин психология ул менә мин үзем Лина Дианова дигән психологны карыйм. Мин аны шулай караганым бар. Аның бик кызыклы әйберләр бар, шуннан да карарга, ләкин алар шулай ук
бүтін кішіге де файдалы түгел. Әйе, улан өзі де әйтә бит. Ул күбрәк кызык өчен инде, күңел өчен. Кызык өчен ул шундый теге ниндер эпатаж дип әйтер инде. Ул шоу ясый, улан һәр вакыт әйтә үзенең YouTube каналында. Һәм минемчә менә шунда мин әллә ничә тапкыр шундый фикерне ишеткәнем бар. Ул әйтә, психология ул фән түгел. Аның үзенең әллә ничә тапкыр әйткәне бар. Ул өйрәнү һәм ярдәм кебек кенә кеше өчен. Аның үзенең максатларын, үзенең эштә булган потенциалын өйрәнү менә шундый метод белән инде. Кара, менә бу фикергә дә тагын өстәмә кертәсе килә. Мин инде теге за, ягъни синең яклы үземнең критерийларны әйттем. Хәзер каршы критерийларны да әйтәм, чөнки ул дөресрәгә каршы фикерне дә әйтәм. Чөнки мин каршы якта. Миңа калса, бәлки миндә шундый хис уянадыр. Син сөйләгәннән соң үзеңнең тарихыңны, бу психологлар белән эшләү тарихын һәм гомумән караганда психологларга йөрүче кешеләргә. Алар бер психологтан икенче психологка күчәләр һәм теге эзлиләр, бу бер зависимость әйләнә. Ягъни әйләнгән кебек. Ягъни инде аннан соң күпмедер вакыттан соң кеше психологсыз үзенең ниндидер проблемаларын шише алмаган шикелле. Ягъни ул тормыш алдында көчсез булып калган шикелле. Үзенең менә бу бөтен психологлар сиңа фундамент эзләргә кушалар бит үз иченнән. Шул ук вакытта бик күп кеше аларга тояна. Гәрчә ул үзенә тоянырга тиеш. Ниндидер глобаль проблемаларда син үзең тагын белгәч, мин моны ярып чыга алмаган, анда туганнар сиңа ярдәм итә алмый, дуслар сиңа ярдәм итә алмый, син инде мәсәлән медицинский яктан тикшерәсең, синең ниндидер гормоннарың, алар тәртиптәме, шуның аркасында бәлки син үзең начар хис итәсеңдер. Аннан соң инде психологка мөрәҗәгать итәргә була. Ләкин менә бу популярлык, аны яңа дингә әйләндерү, бөтен кешегә дә психолог кирәк, бөтен кешеләргә дә психолог кирәк дигән фикерне алга этәрү. Миңа калса ул дөрес түгел. Чөнки кешеләр үзләренең проблемаларын үзләре хәл итәргә өйрәнергә тиеш, минемчә. Һәм күпчелек очракта, күп яшьләрнең психологларга йөрү ул популярлык артыннан куу гына. Һәм минем үземнең психологка баруым да ул кызыксыну булды күбрәк. Мин бар тик психологка баруым минем үземә таянудан түгел. Менә була бит шундый, мин бөтенләй ышанычны югалтым. Мин белмим нәрсә өчен яшәргә. Мәгънәсен аңламыйм бу тормышның. Мин менә тудым, үстем. Булдым инде мин артист, булдым. Миңа ул ләззәт китерми. Мин аны эш буларак кына эшлим. Аннары минем теге мин үземә пар таба алмыйм. Чөнки мин әти-әнинең ничек тормышын күрдем һәм алар теге авыр яшәгәч, алар икесе дә миңа әйттеләр. Берсе әйтте, мин айрылган... Маташып тормасаң да була инде. Юк, миңа әни әйтте, мин ди кияүгә чыкканнан соң инде икенче тапкыр теләмәдем диде. Әти әйтте, минем иң зур ялгышым булды өйләнешү диде. Миңа ике әнием дә, әтием дә шулай дигәч, мин мәгънә күрми идем анда. Нәрсә кирәк ул миңа? Ике кеше шул кадәр авыр яшиләр икән, бергә булганда, айрылгач, алар икесе дә бәхетле яши башладылар. Шуңа күрә минем өчен ничектер бер мәгънә юктыр кебек тоела иде бу дөньяда. Һәм шул ситуациядә 29 яшьтә бөтен кеше әйтә, сиңа кияүгә чыгарга кирәк, бала табарга кирәк, тәләй була. Шул менә вакытта син инде үзеңне ишетми башлаган вакытта, менә була бит син теге сосна кирип киткән кебек, бер нәрсә ишетелми, бер нәрсә аңлашылмый. Менә шул вакытта мин психологка бардым, үземне аңлар өчен, үземне ишетәр өчен. Бу су төбеннән үзеңне тартып чыгарыр өчен. Тартып чыгарыр өчен. Минемчә, дөрес итеп кулланганда, психология ул үзеңә үзең дөрес итеп таяна белү, дөрес итеп мәгънәләр таба белү. Кирәк вакытта Алла белән аралашу, кирәк вакытта Алла белән инде кирәк вакытта гына түгел, һәр вакыт аралашабыз, ләкин кирәк вакытта мөрәҗәгать итә белү һәм үзеңә рөхсәт итү, кемнедер яратмаска, кемгәдер юк дип әйтергә, кемгәдер рәхәтләнеп әйе дип әйтергә, кайдыр бирергә, кайдыр алырга. Минемчә, аларның барысында
әтиәни үйрәтә алмаска мөмкин. Без бит балалар, без бит әтиәниләрне кабатлыйбыз күпчелек очракта, чөнки ул безнең беренче җәмгыятебез, ул әтиәни. Һәм син аларны бөтен әйберне шулардан әтиәниләрдән кабатлыйсың. Алар мин гаепле дип әйтә алмыйм. Аларның үзләренең тәҗрибәләре бар. Алар ниндидер гаиләләрдән килгән. Менә расстановкада бик әйбәт күренә инде. Тәҗрибәләр шулай кушылалар, ике нәсел кушыла, һәм шул нәселдән син килеп чыгасың, һәм синең бөтен тәҗрибәң әтиәнең, аларның тәҗрибәсе, һәм аларның тәҗрибәсе, ул шул кадәр зур, син аны бер көндә генә ничектер үзең генә чишеп бетә алмассың кебек тоела миңа. Шуңа күрә мин психологка мөрәҗәгать иттем, бу ребусны ничектер кызыграк, җайлырак итеп шишәр өчен. Чөнки кайвакыт син үз-үзеңне менә контрольдә тота. Минем хәтта тешләрем шул кадәр кысыла башлады. Мин ярты тешемне ашап битердем. Берәр очракны сөйли аласыңмы аңлар өчен нәрсә? Ни дәрәҗәдә җитди проблема турында сүз барган аңлар өчен? Аңлатам, нәрсә әйтергә телим мин. Минем тирәмдә бар шундый кешеләр, алар мәсәлән бик сәер проблемалар белән мөрәҗәгать итәләр. Ягъни бала өчен, мәсәлән, син мәсәлән дә өстеңә чәйне түктең, һәм бу синең өчен трагедия булырга мөмкин, чөнки син ул чәйне бик каты эчәргә теләгән идең, әйме? 4-5 яшьлек бала өчен бу чыннан да авыр, син аны югатасың. Шулай була инде кайчакта дип, теге сөйләшәсең аның белән, аралашасың һәм ул тынычлана. Кайбер олы кешеләрдә, инде үсеп беткән кешеләр дә шул проблемалар белән психологка баралар. Гәрчә, шулай була тормышта. Дип кенә әйтәсе дә, һәм юлыңны дәвам итәргә кирәк кебек бит инде. Һәм ниндидер нәтиҗә ясарга. Мәсәлән, син кәефең кырылган, һәм бу ситуацияны син яңадан кабатламаска тиешсең. Кирәк вакытта син юк икәнен хис итәсең икән, һәм ярар дип әйтмисең, юк дип әйтәсең. Бары тик нәтиҗә ясыйсың да, һәм дәвам итәсең. Моның өчен психолог та кирәк түгел кебек бит инде. Һәм бик күп кешеләр менә шундый, аңламыйм мин, ягъни популяр психологларга шундый проблемалар белән йөриләр, һәм аларның теге акча янчыкларын тулыландыралар шул рәвешле. Менә психологның миңа нәрсәсе ошый, ул кыйбат, һәм мин аңа барганда бик каты уйлыйм. Бу минем өчен проблемамы юкмы дип. Чөнки менә минем үземнең мөрәҗәгать иткән менә бер проблеманы сөйлим, ул теге зур проблема түгел, ләкин минем өчен ул бик ни иде, шундый җитди кебек тоела иде. Мәсәлән, мин ачык конфликтка чыга алмыйдым кеше белән. Хәзер чыгаласың? Чыгалам. Менә конфликтлашабыз. Әйдә, конфликтка чыкканда мин җылый башлыйдым. Мин бөтенләй менә кычкыра алмыйдым кешегә. Я кычкырайдым, бер сүз кычкырып әйтәм, инде икенче сүзем буны. Менә бөтенләй менә бетәйдем, җылыйдым. Һәм берәр кеше миңа берәр нәрсә әйтсә, котырак итеп, мин җылый башлыйдым. Һәр вакыт. Хәзер инде ул әзрәк. Һәм мин аңладым, минем шундый сценарий бар иде, мин аны әйтмим кемнән. Ул кеше һәр вакыт минем алда җылыйды. Һәр вакыт. Шуңа күрә мин үземне шул кадәр теге аны әйтәләр инде жертва дип әйтәләр психологиядә. Корбан. Аның шундый треугольник дип сөйлиләр инде. Жертва, спасатель, палач. Син башта корбан, аннары син кемнеңдер коткара башлыйсың. Үзең корбан булгач син эмпатияга шундый кеше буласың, эмпатиялы син башка кешегә ярдәм итәргә тырышсың. Ул синнән сорамый, ләкин син аңа ярдәм итәсең. Бик күп врачлар белән спасательләр алар психология буенча. Кайчандыр әти-әнисе авырганмы, шундый бер нәрсә дип әйтәләр инде. Мин үзем теге врач булмагач белмим. Аннары син спасатель буласың, һәм сиңа ул кеше бер нәрсә дә бирми. Син аны менә коткарасың. Син көтәсең аны. Син көтәсең. Сиңа бер нәрсә дә килми. Син бер мәлне шундый усал кешегә әйләнәсең, һәм син палачка әйләнәсең. Һәм син берәрсен. Шуңа күрә бөтен врачлар усал. Бәлки. Һәм менә шул треугольник бар. Аннан чыгуы бик авыр диләр. Ләкин нигә менә бу моментта нәтиҗә ясамаска?
Чөнки мин үзем бу эшпишмакта булган вакытым бар. Ягъни мин нишләптер шулай ярдәм итәргә кирәк дип саныйдым. Һәм бер вакыт бу миңа үземә начарлык белән кире кайткач, мин димәк, беркемгә дә ярдәм итмә, әгәр дә алар сорамыйлар икән, киңәш бирмә. Бетте, хәзер бу минем тормыш кагыйдәм. Син бит аңлыйсың, бүтән кеше дә синең кебек акыллы түгел. Менә мин үзем турында әйтәм. Менә мин 29 ел яшәдем, менә шулаймы? Белмичә буларны, аңламыйча. Син бу сорауларны бирмәдең үзеңә? Юк. Бер кайчанда. Ягъни сиңа авыртты, ә син уйлыйсың. Шулай булырга тиеш. Начар кешеләр дип уйлый башлыйдым. Һәм күпчелек очракта мин кешеләрне гаеплейдем. Бүтәнсе гаеплейдем минем. Анда әтиәни, анда тагын кемнәрдер. Башта әти генә, аннары тагын ниндер кешеләрне таптым. Мин бик күп очракта иратлар ул. Шуңа күрә мин менә психологиягә килеп аңлый башлагач, әле ул вакытта да откат дип әйтәләр инде аны. Син киләсең, аңлыйсың барсында, ләкин реакция үзгәрми. Бик озак кына вакыт реакция үзгәрми. Тән бит хәтерли, ничек мин менә мен кычкыралар һәм тән хәтерли җыларга кирәк. Мин тотып аласың үзеңне, ләкин соң синең инде яшьләрең китте, тавышың үзгәрде. Син көлә башлыйсың уртасында шул процессның, әйме? Ләкин әле дә синең тәнең хәтерли һәм ул барлыкка килә. Шуңа күрә психолог сиңа ярдәм итә бу откатларның менә бу табигый, булай булырга мөмкин. Ул сиңа күп очракта шуларны Син нормальный. Синең белән барысы да әйбәт. Менә шулай сиңа тыштан кемдер әйтә, син үзең аңлыйсың аны, ләкин кемдер әйтсә сиңа шулай дип, ул аның көче күбәя дип әйтим мин инде аның ниндер. Мин үзем психологияны үземә ниндер ярдәмче итеп кенә алдым. Ул минем янәшәмдә булган ярдәмчем Бер кебек. таянышым. Таянышым. Ләкин ул һәр вакыттагы таянышым түгел. Мин күп очракта үземә таянам. Ләкин кайчак мин шулай минем белән барысы да әйбәт бит. Әйбәт. Хәзер менә караучыларның 5-6 меңен экономиттә без ничек бу эшпишмактан чыгарга? Бу эшпишмактан чыгар өчен беренче чиратта үз күңелеңдә бәяңне артырга кирәк. Мин бу дөньяга былай гына килмәдем һәм минем килүем мәгънәле һәм мин бу дөньяда нәрсәдер эшли алам дип аңларга кирәк. Ул төрле бер булырга мөмкин. Ул хәтта кемнедер бәхетле генә итүдә, кемгәдер ниндер бер вакыт, бер тапкыр ярдәм итү генә дә. Синең тормышыңның мәгънәсе бар беренче чиратта. Икенче чиратта бер кеше дә синең бәяңне төшерә алмый. Өченче чиратта син кемгәдер ярдәм кирәк икән, ул аны синнән сораячак. Һәм һәр вакыт кемгәдер ярдәм итәсең килгән саен, сиңа үзеңә сорау бирергә кирәк. Нигә син аңа ярдәм итәргә телисең? Һәм син бәлки үзеңә ярдәм итәргә телисеңдер бу очракта. Менә шундый сораулар бирә башласаң, инде бу эшпишмактан чыгу юлын таба башлау мөмкин. Ягъни гомумән үзеңә сораулар бирү ул начар әйбер түгел. Әйе. Ләкин аларны дөрес итеп бирергә кирәк. Һәм аның өчен психологка да бармасаң була. Була. Менә бер фикер, шулай каршылыклы фикер, син әйтәсең, бу дөньяга ничек карауга бәйле, әгәр дә фәнни яктан дөньяга карыйсың икән, тормышның мәгънәсе булмаска да мөмкин. Һәм бу нормально. Һәм бу начар дигән сүз түгел тормыш. Тормыш һаман да бик кызыклы, һәм бик күп кызыклы әйберләр бар, күп кызыклы кешеләр бар. Алар белән аралашканда синең эндорфиннарың арта, һәм син үзеңне рәхәтлерәк, бәхетлерәк хис итә башлыйсың. Бәлки мәгънә дә эзләргә кирәкмидер. Кем өчендер бу эшләми. Шәхсән мин үзем мәгънә эзләүдән һәм үземнең ниндидер урынымны эзләүдән туктадым. Чөнки ул юк. Минемчә юк. Һәм бары тик ләззәт алырга, өйрәнергә, тормышны һәм үзеңне өйрәнергә кирәк. Минемчә. Кем өчендер менә монда стратегия эшләргә мөмкин. Әгәр дә беренче стратегия эшләмәсә, минекен эшләп карагыз. Дөрес. Ләкин иҗади кеше мәгънәсез яши алмый. Кызганычка каршы. Минем белүемчә Толстой бер вакыт шундый, белмим, кем сөйләгәндер аны миңа. Миңа Илгиз Зайниев сөйләде моны. Менә искә төште. Лев Николаевич Толстой бер вакыт тормышында шундый фикергә килә, тормышның мәгънәсе юк дигәнгә. Һәм аның күңеле бик каты төшә. Минеке төшми. Менә иҗади кешенең
тормышы мәгънәсез булса, ул бераз Мин дә иҗади бит. Мин үзем иҗади дип саныйм. Юк. Юк, ләкин мин рациональный иҗади, минемчә. Мин Минемчә, син мәгънәне рациональләштерүдә табасың дип уйлыйм. Әйе, ләкин мин аны шулай иҗатта да куллана алам. Чөнки миңа физика законнары Аллаһ кебек үк матур булып тоела. Риза. Җиһанның, космосның матурлыгына карасың. Һәм аның без аны белмәүебез ни дәрәҗәдә матур. Ул бит үзе сәнгать. Ләкин мин аны күбрәк очракта шундый Аллаһ Тәгалә шул кадәр матур итеп ясаган дип уйлыйм. Миңа менә Аллаһ Тәгаләгә дә ышану рәхәт. Ничектер, минемчә ниндер мөгъҗизага ышану да рәхәт. Мин бу яктан иҗади кеше. Шундый бераз эзотерикага ышанучан, психологиягә ышанучан. Миңа тормыш шуңа күңелле. Мин аны шул яктан өйрәнә алам, шуңа күңелле. Фәнне мин галимнәр, белмим, ярый микәмендә нәрсә әйтергә. Әгәр галимнәр дәлилләсәләр бернинди дә мистика юк икәнен, бу вакытта синең тормышың тормар киләчәкме? Юк дип уйлыйм, мин башка төрле мәгънә эзли башлаячакмын. Чөнки бу тормыш бит инде ул бер төрле булып тора алмый. Стабиль булмаулыгы белән кызык бит инде ул. Ну, мин дә шуны турында әйтәм бит инде. Ләкин мин менә бүгенге көндә миңа менә шулай кызык яшәргә. Менә син шундый фикер әйттең, күп әйбер гаиләдән килә. Бу чыннан да шулай. Бу, мәсәлән, әти-әниләргә хәзер бит инде рекомендациялар бирәләр, ничек син баланы тәрбияләргә тиешсең. Хәтта кайбер кешеләр бар, алар китап буенча үзләренең балаларын тәрбиялиләр. Балаларын карамыйлар. Һәм һәрбер балага үзенчә аерым тәрбия ысулы кирәк. Һәм бәлки тәрбия ысулы гомумән дә кирәкмидер. Кайбер чакта син бар тик үзең нинди, һәм ул барыбер сиңа ошаган булачак. Син әйттең, менә әти-әниләрдән бик күп әйберләр, травмалар килә дип. Шулай бит? Аларның ул вакытта тормышлары авыр булган, алар шуңа күрә сиңа травмалар ясаганнар. Һәм бик күп психологлар алар бөтен проблемаларны нәкъ менә әти-әниләргә барып тоташтыралар. Һәм миңа калса бу дөрес түгел. Һәм мин аралашкан һәм психологка йөргән кешеләр дә соңыдан әти-әниләрен гаепли башлар, алардан читләшәләр һәм аларны төрлечә кабул итми башлыйлар инде. Ягъни аларның травмаларын шулай кабул итми башлыйлар. Психологлар телендә әйтсәк. Мин бу фикерне аңлыйм. Нигә инде ошондый сорау туган. Ләкин без бит тормышны ахырдан башлый алмыйбыз, баштан башлыйбыз. Ул балачактан башлана. Балачактан башлангач, иң беренче чиратта без беренче тәҗрибәбезне каян алабыз? Балачактан алабыз. Балачакта без кая? Без гаиләдә әти-әни белән бергә. Безнең иң беренче аралашкан кешеләребез кем? Әти-әниләрбез. Ләкин ничек без менә бу проблеманы хәл итә алабыз? Хәтта без моңа ышандык, ди, бөтен проблемалар әти-әниләрдән дип. Ничек без бу проблеманы чишә алабыз? Бөтен проблемалар да түгел әти-әнидән. Бөтен проблемалар син әти-әни белән аралашу балансын бозуда дип уйлыйм мин. Чөнки син инде олыгайгач, инде 25 яшьтән соң 30-га якынлашкач, син һәр вакыт әти-әни белән яшәмәсәң инде бергә, син алардан аерылдың инде, син үз тормышыңны инде кордың, сепарацияләндең, һәм шул вакытта син үзең таянасың һәм үз тормышыңны үзең алып барасың. Шуңа күрә әти-әнигә нәрсәдер претензиялар әйтү инде ул яшьтә ниндер. Ләкин күп психологлар нәкъ менә бу киеренкелек барлыкка килгән, мәсәлән, синең гаиләдә һәм синең ниндидер үпкәң калганмы, я син аларның модельләрен кабатлыйсыңмы? Күп психологлар әйтәләр, менә бу әйберне ничек яшәргә диләр инде алар. Алар әйтәләр, син моның белән, аның белән, әти-әниң белән, 80 яшьлек әти-әниң белән сөйләшеп кара, аларга хисләреңне әйтеп кара, ул әти-әниләр үзләре нәрсә телиләр, шуны эшләсеннәр. Бу информация белән диләр. Әйе. Хәтта шундый практикалар бар, үлгән яки синең белән яшәмәгән әти-әнingә хәтта син хатлар да яза аласың. Мин психолог белән эшли башлагач, минем әнием паникага бирелде, чөнки аның шундый фикере туды. Минем балам ниндер ят хатынга ышанып, миңа ышанмый, ят хатынга ышанып, акча да түләй. Ниндер миңа сүзләре әйтә анда, син шулай әйткәнсең, син булай әйткәнсең. Мин әни белән сөйләштем. Миңа кызык иде. Миңа ул менә
Теге неге әни шулай итте микән дип сораулар бирергә кызык иде. Миңа кызык иде, неге әни белән әти мине шулай итеп үстергәннәр. Әти-әнеңнән сорап карамадыңмы соң бу сорауларны? Сорадым, мин алар белән аралаштым, әнигә элән-сәрә итеп бетердем мин. Ләкин әни минем шул кадәр менә миңа психология әни белән якынлашырга шул кадәр ярдәм итте, чөнки минем әти-әниләр артистлар булгач, алар мине бик еш кына я биемдә калдырып китәләр, я әни үз дустында Минзләпәдә калдырып китә иде. Һәм күп очракта мин үз-үзем белән кала идем. Һәм психолог бик күп очракта әйтә, менә якынлык булмаса, әни белән башка кешеләр белән якынлыкны урнаштыру бик авыр диләр. Менә минем әти белән якынлык бер дә булмады, шул кадәр якынлык. Без гомеребездә бер 5-6 тапкыр кочаклашканбыздыр. Минем әти-әни мине кочакламыйлар, үпмиләр. Әни мин кочаклый үбә башласам, китәләр дип әйтә иде миңа. Минем әбием хәтта мин аны кочаклыйм, әби эссе дия дә китеп бара. Минем гаиләдә тактиль мәхәббәт юк. Һәм шуңа күрә мин аны менә әни белән сөйләшеп, хәзер мин мине кочаклый. Мин сөйләшәсем килмәсә әйтә, йөрө, юл ит. Мин шалтыратмасам, ул миңа шалтыратып, син кайда дип мине допросламый. Бу психологка йөргәннән соң башланды. Бу психологка йөргәннән соң башланды. Трансформация. Ләкин минемчә, әти-әни гаепләү ул беренче этапта ни итеп калу. Эленеп калу. Чөнки беренче этапта син башта син аларны гаеплисең. Ләкин ул менә иң күп 1 елдыр. Шуннан соң я бер 3 елдыр инде. Аннан алгарак китә башласаң, син ул һәр вакыт шишелә, һәм син инде шул кадәр рәхәт тойгылар тоя башлыйсың, әти-әнинең менә ничек башлай кабул итә башлагач, алар сез шул кадәр якынаясыз, шундый рәхәт якынаю ул. Минемчә психология ул шундый рәхәт әйберләргә китерергә тиеш, кемнедер гаепләүгә түгел. Аңладым. Но бу гомумән алганда бик популяр проблема, чөнки элек гомумән сусю-пусю килеп, теге кочаклашып, утырып, хәлләрне озаклап, шәйләп, эчеп сөйләшү гомумән кабул ителмәгән булган, беркемнең дә вакыты да булмаган. Һәм күп кеше шуның турында да әйтә. Ләкин бу проблеманы тагын психологсыз гына да хәл итәргә була. Һәм бу минем үземнең тәҗрибәм. Бездә дә шулай ук кочаклашу һәм үбешү кабул ителмәгән иде. Ләкин кайбер моментта син үзеңә сорап бирәсең, нишләп юк дисең, син кино карыйсың да кочаклашалар кешеләр. Һәм син әйтәсең, бер моментта әйтәсең, әнигә, мин сине яратам дисең. Ул шундый гаҗәпләнә, мин дә сине яратам ди. Нәрсә булды ди? Аннан соң сез аны гадәткә кертәсең, ягъни ул синең инициатива булса, син кирәк булса. Син аны инициатива нитәсең, кертеп җибәрәсең. Гаиләдә һәм 1-2 елдан сез барыгыз да кочаклашасыз һәм җылашасыз бергә. Ә менә бар бит яшәү. Сорау. Ишлай кала. Менә син әйттең бит яшәргә кирәк ниндер эмоцияны, әйме? Менә кайчак була шулай, син менә моны чиштең, әйме? Яратышу, кочаклашу. Ә бар бит негатив эмоциялар. Син аны яши алмыйсың. Яшәргә кирәк. Кирәк. Менә негатив эмоцияны да яшәргә кирәк. Ләкин мин күп тормышымның озак кына вакытын мин әйбәт кыз булырга тырыштым. Һәм әнине яратырга гына ярый. Әнигә начарлык теләргә ярамый. Әнигә начарлык, гомумән бер кешегә дә начарлык теләргә кирәк. Начарлык теләү түгел инде, әни, как дис? Үпкәләтергә ярамый. Рәнҗетергә ярамый. Мөмкин бит инде. Үзеңә ярамый әнигә үпкәләргә. Начар хисләр әнигә карата тоерга ярамый дип әйтәләр. Һәм менә психолог ул сиңа бер тапкыр шундый бер сүз әйтә. Можно ненавидеть маму. И син шундый һәм син рөхсәт итәсең. Рөхсәт итәсең дә үзеңә, и шулай. И шуннан соң инде мәхәббәт китә. Бу бик странный концовка должна быть. Можно маму ненавидеть. Беркемгә дә нәфрәт хисе тоярга кирәк түгел, ләкин синең ачуың килә икән, ачулан. Әгәр дә син җылыйсың, килә икән, җыла. Һәм аны лучше моментта эшләргә. Һәм баланы тәрбияләгәндә дә, әгәр дә синең ачуың килә икән, син аны әйтә аласың башта, минем ачу килә башлады дисең, тоясың, аны килә башлый ул ачу. Аннан соң инде шортларга да була, һәм бу куркыныч түгел. Чөнки бала шундый эмоцияның барлыгын белергә тиеш, һәм аны чыгара белергә. Һәм моның өчен психолог кирәк түгел. Бар тик кемгәдер кирәк, кемгәдер юк. Үзеңнең хисләреңне әгәр дә тоясың икән, барда тәртиптә булырга тиеш, гомумән алганда.
Сен өзіңнің фикіріңді өзгертпейсің тыңлашыла. Юк. Мен де фикіремді өзгертмеймін. Чөнки мен популяр психологияға қарсы, ғөмүмән алғанда психологияға қарсы түгел. Чөнки бұл миңа қалса хәзерге психология ул элек химияға әверелгән кебек, соңдан бәлки фәнгә әйләнеп китер. Инде статистика барлыкка килгәч, ләкин психологка йөгергәнче төрле проблемалар белән уйлап табылган проблемалар. Башта мин киңәш итәм. Дөрес туклана башларга, яхшы йокларга, регуляр спорт белән шөгыльләнергә һәм яхшы кешеләр белән аралашырга. Һәм безнең бәхәсләрне карап лайк куярга. Дөрес. Сезгә кирәк икән психология инструменты, сез психологка бара аласыз. Сезгә кирәк икән фән, сез фәнгә мөрәҗәгать итә аласыз. Нәрсә телисез, шуны эшләгез.